Исәнмесез. Борынгы Мисыр тарихын өйрәнүне дәвам итәбез. Бүген Мисыр сәнгате һәм пирамидалары турында сөйләшербез. Дәрестә түбәндәге бүлекләргә тукталып үтәрбез. Дөнья мөгъҗизаларының беренчесе — храмнар, аллаларның йортлары. Тутанхамон, Фиргәүннең төрбәсе. Нилның көнбатыш ярында мәхәббәт таш пирамидалар калкып тора. Бу Фиргәүннәрнең гаять зур төрбәләре. Тоташ кояштан уеп ясалган зур сфинкс аларның саклап тора. Сфинксның башы кешенеке, гәүдәсе арысланныкы. Иң биек пирамида безнең эрага кадәр 2600 еллар тирәсендә Хеопс Фиргәүн өчен төзелгән. Аның биеклеге 150 метрга якын. Бу 50 катлы йорт биеклеге. Аны әйләнеп чыгу өчен 1 километрлы юл узарга кирәк. Борынгыда төзелгән иң мәшһүр корылмаларны дөнья мөгъҗизалары дип атаганнар. Аларның беренчесе Мисыр пирамидалары. Чыннан да, әле тимер коралларда булмаган заманнарда шундый биналар төзүне бары тик мөгъҗиза дип кенә атап була. Кыядан зур ташларны ватып алу өчен бер сызык буенча тишекләр тишкәннәр. Аннары шул тишекләргә шиләр какканнар һәм су салганнар. Шиләр бүрткәннән соң таш шул сызыклар буйлап ярылган. Ярыкны кыяның бер кисәге ватылып төшкәнче бакыр кискечләр белән шүкешләр ярдәмендә киңәйткәннәр. Шулай туры почмаклы тигез булыклар килеп чыккан. Аларның авырлыгы 2,5 тонна булган. Тышкы ягы тигез һәм шома булсын өчен ташларны ком белән әйбәтләп шомартканнар. Аларны искә күтәрәсе генә калган. Моның өчен кымнан зур иемнәр ясаганнар. Һәм шулар буенча берничә тонналы ташларны югарыга өстерәгәннәр. Блокларны берсе өстенә берсен энә дә кермәслек тигез итеп төзеп барганнар. Пирамида төзелешендә күп санлы таш юынучылар һәм бүтән төрле һөнәрчеләр эшләгән. Ләкин авыр ташларны өстерәү өчен аеруча күп кеше таләп ителгән. Борынгы грек тарихчысы Геродот бу эшне бер туктаусыз 100 000 кеше башкарган. Аларны 3 айга бер алмаштырып торганнар дип сөйли. Һәр пирамиданы төзү өчен еллар, кайчак дистәләрчә еллар кирәк булган. Җирдәге аллалар һәм Мисырның рәхимсез патшалары менә шулай халыкны көч җитмәслек авыр хезмәткә һәм мохтаҗлыкларга дучар иткәннәр. Хеопс Мисырлыларның барысында үзенә эшләргә мәҗбүр итте дип яза Геродот. Мисырның гыйбадәтханәләре дә шулай ук атаклы корылмалардан санала. Гыйбадәтханәгә эләгү өчен сфинкслар аллеясеннән үтәргә кирәк булган. Алар арыслан гәүдәле һәм тәкә башлы хыялый затлар. Капканың ике ягында да рельефлар белән бизәлгән биек баганалар. Алар каршында граниттан тәхеттә утыручы Фиргәүн фигурасы ясап куелган. Ишек янында Фиргәүннең таш инәләре, һәйкәлләр тора. Аларның алтын һәм көмеш белән капланган очлыклары кояшта ялтырый. Капкалар артында колонналар белән уратылган киң ишек алды. Аннан колонна рәтләре төзелеп киткән түбәсе ябулы зур бүлмә күренә. Таш баганалар бик югарыга күтәреләләр. Кеше монда каушап кала. Алаларның куәте һәм биеклеге турында уйлар аның йөрәген тетрәндерә. Гыйбадәтханәнең түрендә иң яшерен һәм серле бүлмә урнашкан. Анда бары тик каһиннар һәм Фиргәүннәр генә керергә хаклы. Бу бүлмәдә гыйбадәтханә хуҗасы Алла сыны тора.
Бәйрәмнәр вакытында аллаларның сынын гыйбадәтханәдән күтәреп чыкканнар. Ишек алдын узып, ашыкмыйча гына елгага килгәннәр һәм карапка күтәргәннәр. Мисырлылар безнең эрага кадәр 2нче меңьеллыкта төрбәләр төзүдән туктаганнар. Фиргәүннәрне кыя ташлары арасына һәм җир астына күмгәннәр. Фиргәүннәр заманыннан соң үткән күп гасырлар дәвамында төрбәләрне талап җимереп бетергәннәр. Патшалар үзәнендә археологлар бөтен килеш бары тик бер төрбәне генә таба алганнар. Җир астына төшсәләр, ни күзләре белән күрсеннәр. Ишектәге мөһер кагалмаган килеш сакланган. Биредә 3000 елдан артык бер кемдә кермәгән бөтен байлык урынында калган. Беренче бүлмәнең уртасында хайван аяклары белән ясалган, фил сөяге һәм төрле төстәге ташлар белән бизәлгән алтын тәхет торган. Шунда ук йөзләгән әйбер булган. Өй җиһазлары, яртылаш үтә күренмәле таштан эшләнгән вазалар, сугыш кораллары, кыйммәтле әйберләр. Төп бүлмәдә бик зур таш табут урнашкан. Аның эчендә 2 табут. Икенчесендә, өченчесе, бары тик соңгысында 4нче алтын табутта гына Тутанхамон исемле яшь фиргәүннең мумиясе булган. Һәрбер табут фиргәүннең йөзе һәм күкрәккә куелган куллары белән кеше гәүдәсе шикелле ясалган.